Ішкі эшләр бүлеге җитәкчесе Раил Гатауллин еллык эшчәнлеккә тәнкыйди күзлектән чыгып анализ ясады. Ел дәвамында караклык һәм мошенниклык буенча кылынган җинаять эшләре тулысынча ачылып бетмәгән. Кешеләр үлеменә китергән юл транспорт һәлакәтләренең артуы да гомуми эшкә кара тап булган. Җинаять белән бәйле эшләрнең прокуратура һәм суд органнары тарафыннан кире кайтарылуы да арткан. Бу уңайдан район прокуроры Данис Ахмаджанов бүлек хезмәткәрләре эшчәнлегенең сифатын күтәрү бурычын куйды. По вине сотрудников ГИБДД, в связи с тем, что материалы не были своевременно направлены, истекли сроки давности привлечения к административной ответственности, виновное лицо было освобождено от ответственности, которую совершил. А именно по той причине, что сотрудник полиции ГИБДД не направил материал своевременно. Беркемгә дә сер түгел, район узган ел үлемгә һәм имгәнүләргә китергән авариялар саны буенча антирекорд куйды. ЮХД бүлеге җитәкчесе Айнур Хайретдинов моңа китергән сәбәпләргә тукталды. Аварияларның күбесенә исерек шоферлар сәбәпче диде ул. 17 юл транспорт һәлакәтенең 5-сендә автомобиль йөртүчеләренең исерек булуы ачыкланган. Ел дәвамында автотранспорт белән исерек хәлдә идарә иткән 97 шоферга административ беркетмә төзелгән. Юлларда иминлекне тәэмин итүдә участок инспекторларының да уяулыгын арттыру кирәк диелде сөйләшүдә. Аларны алкотестер белән тәэмин итү, машиналарына видеорегистратор урнаштыру мәсьәләсе дә күтәрелде. Полиция хезмәткәрләренең үз белемен күтәрү мөһимлеге дә сызыкланды. Мы должны заниматься саморазвитием, повышать свой профессиональный уровень, и поэтому, чтобы к нам таких претензий не было. Претензии к нам из-за какой-то запятой – это претензии к целой системе прогресса. Поэтому вы должны это понимать. Где-то участковый не доработал – это пятно всем. Хокук тәртибе сагында узак еллар нәтиҗәле хезмәт куйган бер төркем хезмәткәргә бүләкләр тапшырылды. Биләгән вазифалары буенча дәрәҗәләре күтәрелүчләр дә булды. Антилон булып торам. Шуңа миңа звание биргәчтен. Тормышта бик зур изман инде, победа, барбер тырышлыкны күрәләр. Җыелышта күтәрелгән мәсьәләләргә йомгак ясап, районда иминлекне, оператив вазгыятның тотрыклылыгын тәэмин итүдә уңай нәтиҗәләргә ирешү бурычы куелды. Халыкның иминлеген саклау, юлдагы иминлекне саклау, халыкка ярдәм, хезмәткәрләр Аллага шөкер үзләре эшләрен беләләр. Күбесенчә зур тәҗрибәләре бар. Үзләренең вазифаларын беләләр, эшләрен эшли беләләр. Алар исә бу елда шулай матур итеп эшләрен дәвам итсәләр, тәнкыйть безнең якка әзрәк булыр дип уйлыйм. Әлфинур Ногманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.